Әйдә онлайн тәкъдим итә. Ой өстендә Зөһрә кыз. Фатих Әмирхан. Әнә шул тулган айга карагыз әле. Ул шундый түгәрәк, шундый бөтен, шундый тулы һәм якты. Ләкин аның яктысында ниндидер бер моң, кайгы бар. Беләсезме, ул ай бик карт бит инде. Ул безнең бабаларыбызны гына түгел, аларның бабаларының бабаларын да күргән. Үзенең биек урыннарыннан аларның ниләр эшләгәнен, ничек яшәгәнен һәммәсен күргән. Ул безнең белән сөйләшсә, безгә аларның тарихларын сөйләсә иде. Борын заманнарда аның яктысы былай уйшан булмаган, кешеләрнең йөрәкләренә авырлык салмаган. Айның яктысы җиңел һәм шат булган. Кешеләрне тынычландырган, юаткан. Тагын бер катыңа карагыз әле. Аның уртасында көянтә чиләкләр күтәргән бер кыз тора бит. Ул татар кызы Зөһрә кыз. Аның озын, бик озын тылымлары очында авыр чулпылары асылынып тора. Аның озын керфекле оялчан күзләре җиргә карый. Беләсезме, ул кыз бик матур булган. Нурлы йөзле, ап-ак тешле, янынан җуфар исе килгән ди. Ләкин аның бу матурлыгы җир өстендә үз башына бәла генә булган. Аның анасы үги ана икән. Ул хатынның үзенең кызы ямьсез, шадра битле булган. Шуңа ул үги кызының матурлыгыннан көнләшкән. Зөһрә кызның матурлыгын бөтен тирә-якта ишеткәннәр. Менә дигән егетләр Зөһрәне бер генә булса да күрергә тырышкан. Үги ана шиксез көнләшкән. Зөһрә кызны кыйный, атасыннан кыйната, ач тута, агулы еланнар яшәгән урманга җибәрә икән. Зөһрә кыз урманда бик курка һәм тизрәк кире кайтырга тырыша. Җиләксез кайткач, үги анасы аны тагын кыйный, караңгы бүлмәгә яба, көннәр буе ашатмый һәм төннәр буе төпсез кисмәккә су ташыта икән. Шундый газапта кыз айлар, еллар буе яшәгән. Зөһрә көннән көн сулган, кипкән. Аның ал битләре саргайган, күзләре караңгыланган. Шулай ул олы, картайган кешегә охшап калган. Үги ана моңа куана икән. Кызның тизрәк авыруын, үлүен көтә икән. Бер кичне ул үги кызыннан тәмам котылырга булган. Бар, бәдбәхет! Елгадан шушы кисмәккә су ташы! Таң атканчы тутыр! Әгәр бер генә тамчы тулмаса, караны! Җаныңны алырмын! Дип төпсез кисмәкне тутырга кушкан. Кыз хәлсез иңнәре өстенә көянтә чиләкләрне куйган да елгага киткән. Бераздан ул арыган да үлән өстенә утырган һәм озак иттереп елаган. Күзләре кипкәнче елаган. Тәңрем, дигән. Тәңрем, минем никадәр газапланганымны үзең беләсең. Мин ничек ул төпсез кисмәкне тутырыйм соң? Минем сабырлыгым бетте. Мине җир йөзеннән ал, Тәңрем, ал! Котылды, Раббым! Дип Тәңрегә ялварган да, көчкә урыннан торган һәм елга янына төшкән. Бу кичне тулган ай булган. Кыз чиләген суга салган да, кире ала алмаган. Аның ябык кулларында көч калмаган икән. Бер тарткан, ике тарткан, тагын бер тарткан, чиләкне ала алмаган.
Шул вакыт елганың суы әз генә дулкынланган. Аннан болытлар артыннан түгәрәк ай чыккан. Һәм түгәрәк йөзе белән җир йөзенә нурларын чәчә башлаган. Аның яктысыннан елгада елмайган. Ай елганың кара төсен көмеш төскә әйләндергән. Ләкин кызның чиләген ычкындырмаган. Ай! Дип кыз күзләрен күккә күтәргән. Ай! Синең өстеңдә үги аналар үги балаларыннан төпсез кисмәккә су ташыталармы? Синең өстеңдә дә бу газаплар бармы? Булмаса, ал мине үзеңә. Ал, дигән дә айга караган. Менә шул минутта кызның чиләге җиңеләйгән. Ул аны судан алган. Икенче чиләген дә суга салган. Анысы да судан бик җиңел чыккан. Инде чиләкләр икесе дә тулы булганнар. Кыз аларга караган да, ничек күтәреп кайтам инде мин боларны? Дигән һәм өметсез күзләре белән тагын айга караган. Ай, ничек күтәреп кайтыйм мин боларны? Ай җавап бирми. Һаман елмаеп һавада йөзә икән. Кыз аңа сокланып караган. Авырлыкларын оныткан, чиләкләрен күтәргән дә өйгә юл тоткан. Адымнары ничектер җиңел, чиләкләре дә авыр түгел икән. Шулай итеп Зөһрә кыз озак барган. Әмма бераздан тагын төпсез кисмәк, үги анасының усаллыгы исенә төшкән. Ул төпсез кисмәкне бер төндә генә түгел, гомерем буена да тутыра алмыйм бит, дип Зөһрә күзләрен тагын айга күтәргән һәм аптыраган. Ай белән үзе арасында ул гаҗәеп бер йолдыз күргән. Йолдыз җемелди, кызны үзенә тарта икән. Кыз бер-ике адым атлаган да йолдыз өстенә менгән. Йолдыз кызны айга тапшырган һәм күкнең иң түрендә торган бер җиренә урнаштырган. Кызны айга илткән өчен Ходай Тәгалә ул йолдызга нурын арттырган. Фәрештәләр аңа Зөһрә йолдызы дип исем биргән. Вы слушали произведение «Ой үстендә» Зөһрә кыз Фатиха Амирхана. Эти и другие произведения татарской и мировой классики читайте на сайте проекта Эйда онлайн «Изучаем татарский».